гаять зур югалту кичерә. 78 нче яшендә Татарстан Республикасының халык артисты, Дәүләт җыр һәм бию ансамбле хормейстеры, күренекле педагог Гараева Венера Хәсән кызы бакыйлыкка күчте. Венера Хасановна 1943 елның 25 июньдә Саба районының Сүлә авылында дөнья Очень Очень удобно. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, бүген халык мирасыбызның тагын бер тамыры өзелде, кызганыч. Без Венера өчен ахырга хәтле көрәштек. Ләкин Ходайның тәкъдире ак итте. Ахыргы елларны күп күрештек. Венера белән безнең кызыбыз Сәйдәгә ул дәресләр бирде. Өйгә килеп, шулайга һәм күңеле бик тетрәнә иде. Халкыбызның мирасы киселә дип, халык көе. Менә шушы нисбәттән Венера апаны һәрберебез инде характерлый ала. Гадел, матур, тагын бер сүзен әйтим, самими дип. Самими бөтен күңелен, җанын, тәнен халкыбызга багышлады. Баш, баш ию. Баш ию, әйе. Рәхмәт. Гомерегез оҗмахта булсын, каберләрегез киң, ак булсын. Татарстан дәүләте корылган бүген иң авыр минуты. Барыгызга да рәхмәт. Чын күңелдән рәхмәт, туганнарына рәхмәт, Зиләгә рәхмәт. Һәрбер ихтирам белән безнең Венера Хасановнага караган кешегә Ходай Тәгалә сезгә 100 тапкыр, 1000 тапкыр күбрәк бирсен. Рәхмәт, Венера Хасановна, гафу итегез. Чын күңелдән. Оҗмах, дога, һәрбер сүзебез дога булып барсын.